Данис Фәнис улы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, Хуҗин Альберт Роберт улы, Мөслим муниципаль районы башлыгы, Уразаев Фәрит Яскар улы, Бөтендөнья татар эшмәкәрләренә ярдәм итү ассоциациясе башкарма директоры, Идрисова Кадрия, Кадрия Рәис кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы рәисе. Данис Фәнисович, беренче сорау сезгә инде. Сез әйтеп китсәгез иде, ни өчен менә сез бу фестиваль өчен нәкъ менә Мөслим районын сайладыгыз һәм гомумән күпме кеше катнашты фестиваль хакында? Хәерле көн, хөрмәтле массакүләм мәгълүмат чаралары әгъзалары, безнең журналистларыбыз. Беренчедән, башта ук әйтеп узасым килә, Бөтендөнья татар конгрессы ни өчен әлеге бу проектка алынганын, максатларын, бурычларын. Бу гап-гади фестиваль бәйге дәрәҗәсендәге генә чара түгел. Без 2021 елны Бөтен Россия татар авыллары Сабан туен Мөслим муниципаль җирлегендә уздырганнан соң, гомумән шундый фикергә килдек, инфраструктурасы булдырылды. Бүгенге көндә бик татар дөньясына күрсәтә алырдай татар яшәешенең моделен булдырган район буларак та, һәм менә Альберт әфәнде, муниципаль район башлыгы биредә, аның белән дә киңәшләшкәннән соң, гомумән безгә татар районында, менә без еш кына үзебезнең халкыбызның традицияләрен, йолаларын саклау мәсьәләсен без күтәрәбез төрле юнәлештә, һәм ул Бөтендөнья татар конгрессының аерым басым ясап эшли торган эше. Мин шуны әйтер идем: традицияләр, йолалар, гореф-гадәтләр дигән вакытта без фестиваль, бәйгеләр, төрле ел дәвамында уздыра торган чаралар һәм татар оешмалары тарафыннан оештырылган чаралар гына гына аерым билгеләп түгел, ә алар арасында беренчедән Мөслим муниципаль районы безнең менә Татарстан Республикасы авыл һәм авыл хуҗалыгы һәм азык-төлеге министрлыгы мәгълүматы нигезендә дә, Альберт әфәнде дә менә хәзер ул саннарны раслады, бүгенге көндә кошчылык тарафыннан беренче урында республикада. Икенчесе, без әйткән татар яшәешенең моделен булдырган район буларак һәм кайсы гына өлкәдән һәм чит илдән дә татарны алып килеп, без бүгенге көндә лаеклы рәвештә татарның яшәешен югары дәрәҗәдә Мөслимдә күрсәтә алабыз. Һәм бүгенге көндә инфраструктурасы да, барлык социаль объектлары да, яшәеше дә булдырылган. Һәм өченчесе, бу бит кошчылык үрчетү ул шәхси хуҗалыкларда меңләгән баш холдинглар турында сүз бармый монда, дәүләт тарафыннан финансланган. Монда, әлбәттә, субсидияләр, грантлар ярдәмендә булдыручылар бардыр, ләкин бик күп өлеше ал шәхси хуҗалыкларында үзләренең нәсел нәсәбендә үз оешып эшләнгән эш. Һәм гомумән менә бу Каз өмәсе фестивалендә мин шуны әйтер идем: Мөслим муниципаль районы төп оештыручы буларак Бөтендөнья татар конгрессы белән берлектә, Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы, безнең бөтен Россия, бөтен дөнья күләмендәге татар эшмәкәрләре ассоциациясе дә белән берлектә үз оешкан проект. Монда биредә шәхси хуҗалыкларда шушы кошчылык белән шөгыльләнүче безнең эшмәкәрләребез дә, монда биредә өч буын һәм аннан да артык булган буын вәкилләре дә, төп йорт, төп нигез мәсьәләсе дә, олының кечесенең шушы кошчылыкны каз үрчетеп, үзенең тормышын матди яктан да тәэмин итү мәсьәләсе дә. Һәм тагын бик зур фактор ул Мөслим районының Ык буенда урнашуы. Менә без шактый гына бүгенге көндә татар дөньясы өчен локация мәсьәләсен күрсәтәбез һәм федераль сабантуйларны, бөтен Россия сабантуйларында урынын билгеләгән вакытта без татарлар тупланып яшәгән җирлекне генә сайламыйбыз. Ул җирлекнең татар тарихы белән бәйле булуын. Һәм Ык буе бүгенге көндә ул чынлыкта да аерым бер урын буларак безнең татарның туплый торган һәм елгаларга урнашкан татарларның тарихка әгәр дә күз салсагыз, аның нигезе бар. Шулай ук аерым ассызыклар идем, менә бүгенге көндә без төрле җирлекләрдә каз өмәләре безнең уздырылып килә иде, ләкин аның методикасы, фәнни методик нигезе булдырылмаган иде. Бүгенге көндә инде ул фәнни методик нигезен булдырган, үз-үзенең яшәешен тәэмин итү чарасы буларак та һәм гомумән безнең милли традицияләребезне һәм йолаларыбызны саклау һәм үстерү мәсьәләсен дә аерым яссылыкта без куябыз. Ни өчен? Чөнки барыбыз да игътибар иткәнсездер, хәтта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Минниханов Дәүләт Советы юлламасына, республиканың социаль-икътисади юлламасына дагы булган чыгышын инде ярты гасыр элек халкыбызның бөек шәхесе, халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмнең, Зөлфәтнең шундый сүзләре белән башлап җибәргән иде. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җирең, кошка гына түгел, кешегә дә ике канат кирәк була торгандыр. Һәрбер кеше өчен, татар кешесе өчен туган тел һәм туган җир мәсьәләләре изге төшенчәләр. Ә туган җирлектә менә без бүгенге көндә татар авылларын саклау һәм үстерү мәсьәләсен куябыз. Әлбәттә, дәүләтебез тарафыннан бик бихисап бик күп программаларыбыз эшләп килә. Ә ул программаларны авыл җирлегендә авылларны яшәтү өчен, җәелдерү өчен нинди ысуллар бар? Нинди бүгенге көндә чаралар кулланып була? Менә Каз өмәсе проекты ул шундый чараларның берсе. Ул татар авылының яшәеше дә, кешенең үз-үзенең, монда бит казны алдың да, үрчеттең дә, ит өчен генә куллану мәсьәләсе тормый. Монда сату мәсьәләсе дә, гаилә буларак сакланып калу да, милли традицияне, гореф-гадәтләрне гаиләгә кертеп җибәрү дә. Менә мендәрләребез безнең әле аерым тукталырлар. Ул күп аспектлы, күп тармаклы эш турында алып барыла. Һәм менә фотографияләрдән күренгәнчә, без үзебез әлеге чараның шаһитләре булдык, оештыручылар буларак та. Монда төрле буын вәкилләренең, баласының да, атасының да, бабасының да бергә укмашып, үз оешып, мәҗбүри түгел. Менә бу фестивальдә катнашуы. Әлбәттә, ул без аны аерым бер проект дәрәҗәсенә чыгарачакбыз. Ул тулы бер хәрәкәт. Һәм менә күреп торасыз, ул хәрәкәт инде үз оешкан төстә бүгенге көндә бара. Без аны бүгенге көндә бер майданын булдырып, бүгенге көндә Мөслим җирлеген сайлап, аның инде бүгенге көндә шушы күп тармаклы, күп юнәлешле чара буларак татар дөньясына җәелдерү өчен бу эшкә алындык. Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең видеоны карап китсәк иде. Глеб, готов? Видео. Бәйрәмне күзаллар өчен. Ялкын чишмәләргә кайтам әле. Салкын чишмә мине сагынган. Йөрәгемдә нигә ут янмасын? Мәхәббәтем шунда кабанган. Сызлап кына таңнар аткан чакта, акыш каурыйлар ала булар. Салкын чишмә суын бирсәм дә, янган йөрәгемә ял була. Салкын чишмә суын бирсәм дә, янган йөрәгемә ял була. Бу 8 минут конгрессның сайтында карый аласыз, күзаллар өчен теге рухны. Без бу Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында әлеге менә бу видеосюжет инде билгеләнде. Катнашучыларга килгән вакытта безгә бүгенге көндә бүгенге бу ел дәвамында бара торган бәйге, әлбәттә, без аны тагын да киңрәк, колачлырак итеп уздырырга планлаштырабыз, ләкин бүгенге көндә дә географиясе бихисап зур. Беренче тапкыр уздырган өчен менә 400 гаризаны без кабул иттек һәм бүгенге көндә 2 ай дәвамында ул сайланып, инде менә хәзер Мөслимдә узган безнең 25-26 ноябрь көннәрендә узган безнең төп чараларда анда билгеләнүчеләр билгеләнде, җиңүчеләр билгеләнде, 29 кеше, 2500 кеше катнашты. Һәм мәҗбүри түгел. Без бик күп чаралар, мәдәни чаралар турында әйтә алабыз, ләкин бүгенге көндә үзләре теләп, ә мин сезгә шуны әйтер идем, география безнең илебезнең 27 төбәгеннән, мәсәлән, Чуашстанда безнең 50 мең каз үрчетүчеләр бар. Оренбург өлкәсендә, Башкортстан өлкәсендә, Идел буенда, Себер төбәкләрендә география бүгенге көндә киң колач белән җәелеп эшләнә. Без аны башта видеосюжетлар буларак кабул итеп, безнең комиссия карый, ә җиңүчеләрне инде без Мөслимдә билгеләдек. Рәхмәт, Фәрит Искаровичка сүз бирик. Менә бу каз өмәсе бәйрәменең сез идеясен ничек атар идегез? Мин белүемчә, сез бит инде әйме башлангычында торгансыз. Һәрбер әйбернең асылына төшенсәң, фикер алышырга җиңелрәк була. Каз өмәсе, өмәсе, өмәләү, укмашып үзе ишу. Ул татарның Сабантуйдан кала икенче зур милли рухи традициясе. Һәм бу су символы белән бәйле. Без аның каз өлешен генә ишетәбез, ә өмә өлешенә килгәндә ул зурдан җыелу, туплану. Менә бүген татар авылларын сакларга кирәк, аны активлаштырырга кирәк дибез. Аның юлы фәкать бер генә. Шушы авыллар эчендәге җир һәм су табыш китерә башласа, җир эшкәртелсә, бу авыллар сакланып калачак. Бу авыллар эчендәге бүген җир 70-80%-ка эшкәртелми икән, без күпме генә сөйләсәк тә, бу авылларыбызны саклап кала алмаячакбыз. Без үзебезнең халәтебезне үзебез төгәл беләбез. Һәм Ык елгасы. Ык елгасы ул Оренбур өлкәсен, Башкортстанны һәм Татарстанны колачлый. Борынгы бабаларыбыз бу елга тармакларына сыенып урнашканнар. Чишмә башы, елгалар һәм Ык елгасы үзе Каманың сул як ярына коя. Барлыгы 571 километр озынлыкта. Һәм ул 38 кушылдыгы бар бу Ык елгасының. Һәм ул 15 районны колачлый. Оренбурда ул булса Абдулино районы бер генә, Башкортстанда ул Бакалы, Бәләбәй, Бишбүләк, Ярмәкәй, Туймазы, Шаран районнарын, Октябрь шәһәрен сыендыра үзенә. Ә Татарстанда ул Азнакай, Актаныш, Баулы, Минзәлә, Мөслим, Утазы районнарын туплый. Ягъни безнең принцибыбыз су сиңа иярмәсә, син суга ияр дигән борынгы ата-бабаларыбыз әйтеменә таянып эш итү. Су ул укмаштыручы, берләштерүче, үз оештыручы. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, бу бәйрәм Сабантуйдан кала икенче шушы зур актив проект һәм анда төп башкаручы хатын-кыз. Хатын-кыз активлыгы менә бу бәйгедә бөтен тулылыгы белән күренеп торды. Без Ык елгасына килгәндә бу елгага тукталуыбызның сәбәпчесе булып Мөслим районы да тора. Алар үзләренең штрих-кодлары итеп Ык елгасының Мөслим җирендә бормалы җирен үзләренең Мөслим районының символына да әйләндергәннәр. Һәм бу каз өмәсенең бу логотибында да ул аскы өлешенә шушы символ урнаштырылган. Ул ак кошны, кыр казын суда күтәрелеп килүче хәтерләтә. Һәм без моны инде Мөслимнең эмблемасы буларак та кулланабыз. Аны да алдык шушы өйгә. Әмма ләкин Ык елгасы проекты 12 контенттан тора. Каз өмәсе фестивале шуның берсе генә. Без инде күп еллар Ык буе татар авыллары Сабантуен уздыра башладык. Ул Башкортстан ягында да, Ыкның Татарстан ягында да узуы билгеле. Киләсе елга бәлкем без Оренбург, Абдуллин районы дип тә фикер йөртәбез. Икенче проекты Ык елгасы буена урнашкан татар авылларының тарихын язу. Мөслимдә узган Бөтенрәсәй Сабан туенда без беренче фәнни гамәли конференция җыеп оештырдык. 500 төбәк тарихын өйрәнүчеләрне бөтен Россиядән. Ык буена урнашкан татар авылларының тарихы ул 1000-нән артык авыл. Шушы 15 районда. Аны язу, туплау һәм аның шәҗәрәсен булдыру. Татар авылларының Ык буена урнашкан шәҗәрәсен булдыру. Потому что Ык елгасын бастырып куябыз икән, ул шәҗәрә агачын хәтерләтә. Өченчесе, шушы авыллардан чыккан шәхесләрнең Ык елгасы буена урнашкан татар авылларынан чыккан шәхесләрнең шәҗәрәсе. Мөслим районында бу эшләнелгән. Мөслим районының татар авыллары картасы бар һәм бу авыллардан чыккан шәхесләрнең картасы бар. Менә бу 15 районында да бу карталар булырга тиеш. Дүртенчесе, Ык елгасына куючы елгаларда урнашкан чишмәләр шәҗәрәсе. Төзү. Сәламәт милләт проектын тормышка ашыру. Бу проектның беренче форматын без Саба районында быел президент кушу буенча уздырдык. Анда 19 чишмә, Саба чишмәләре, 19 чишмә. Аларның суының сыйфатын тикшердек. Мөслим районында да бу чишмәләр барланып килә. Саба районында ул чишмәләрнең каталогы тарихы белән китабы да чыгарылган. Ягъни модель поведения присутствует. Без моны киләчәктә Сәламәт милләт проекты аркылы шушы Ык буе татар авылларына да кертеп җибәрәбез. Бишенчесе, Кояшлы Ык майданында Бөтенрәсәй күләм каз өмәсе фестивале. Менә без аны узган атнада гына уздырдык. Моның төп хәрәкәте бу юнәлештә Ак калфак татар хатын-кызлар җәмгыяте эшчәнлеге. Икенчесе, алтынчысы. Без монда Каз өмәсе фестивале булса да, рәссамнарны да чакырдык, татар атларын үрчетүләрне чакырдык, краеведларны да чакырдык, Сәламәт милләт проектында булганнарны чакырдык, мамык шәл, татар мамык шәлләре брендын ясаучыларны чакырдык, татар милли ир-ат баш кием ясаучыларны чакырдык. Ягъни монда без 50 кешедән торган команда элитаны җыйдык. Болар барысы дагын ниндидер юнәлештә хәрәкәт итүчеләр һәм алар Ык буе елгасы проектына барысы да актив катнаштылар һәм эшләрен дәвам итәләр. Без бу каз өмәсен оештырыр алдыннан бер ай барып Төмәнәктә, Башкортстанда шушы Ык буе татар авылларыннан чыккан умартачыларны җыйдык, 100 кешене. Умартачыларны. Алар үзләренә бер аерым каста. Һәм алар бу каз өмәсенә тоже килеп катнаштылар, аларның вәкилләре. Бик матур мендәрләр выставкасы булды. Шуңа күрә татар мамык мендәрләре коллекциясе бренды формалаштырылып, Мөслим исеменнән бу бренд киләчәктә татар дөньясында бер юнәлеш буларак, бүләк буларак эш итәчәк. Татар мамык шәлләре коллекциясе бренды былтыр монда китереп эшләттек Абсалямовлар гаиләсен. Алар Оренбург шәлләре коллекциясен менә монда эшләделәр. Алар да бу бәйрәмдә актив катнаштылар һәм һәрбер бүләкләнүче бәйгедә катнашкан беренче, икенче, өченче урындагы бүләкләнүчеләрнең иңнәренә, анда основном хатын-кызлар иде, Оренбург мамык шәлләре, ягъни татар мамык шәлләре салынды җилкәләренә. Безнең борынгы традицияләрне саклап. Тагы бер әйбер, Бөтен Россия татар авыллары Сабан туенда татар базары ярминкәсе бренды кертеп җибәрелде. Һәм без бу ярминкәне елдан-ел зурайтачакбыз. Монда хәләл индустрия дә керә, монда милли ашлар, милли киемнәр дә керә, милли сувенирлар да керә. Чаллыдан институт, Камский институт дизайна, аларны чакырдык. Алар менә каз бренды буенча хәзер полностью Хамадишин Ирек әфәндене Мөслимдә киендерәләр дип әйтим. Яңа дизайн форматта киендерәләр. Ягъни монда бик көчле интеллектуаль потенциаллар. 11-нчесе татар атлары һәм каз өмәсе бренды буенча рәссамнарның күргәзмәсен оештыру. Татар атлары буенча күргәзмәләр китте. 120-дән артык картина эшләнеп, алар регионнан регионга җөриләр. Бүген ул Чувашстанда. Моны без сөйләштек Альберт әфәнде рәссамнар белән. Алар конгресска да хат әзерләр. Татар рәссамнары Каз өмәсе фестивале проектында шушы картиналарга төшереп, аның коллекциясен булдырып, аның выставкаларын оештыру. Бу безнең хәрәкәтебезне яңа югарылыкка күтәреп куя. Һәм инде иң соңгысы дип әйтик, менә барсын да бергә берләштергәч, безнең Ык буе татар авыллары җыены проекты килеп чыгарга тиеш. Алдагы администрация белән сөйләшеп, Мөслимнең Рамил Муллин белән заманында Ык буенда амфитеатр төзелде 5000 кешелек. Ул амфитеатр Бөтенроссия татар авыллары Сабантуй проектында кулланылды. Киләчәктә безгә менә шушы Оренбург, Башкортстан, Татарстан авылларындагы шәхесләрне, шушы проектта катнашучыларның зур җыенына үсеп чыгу дигән формат куя. Һәм инде һәрбер әйбер информацион кыр белән тәмамлана. Менә сез шушы юнәлештә эш итүчеләр. Мин уйлыйм, киләчәктә Ык буе татар авылларының ВКонтакте дигән элемтә төркемен, челтәрен булдыру турында фикер алышу бара. Аның өчен блогерлар һәм милли үзәкләрдә эш алып баручылар белән беренче фикер алышулар булды. Мин уйлыйм, бу юнәлешендә эшләп бетербез. Менә нәрсә ул Ык буена урнашкан татар авыллары. Бу проектларның 80-70% бүген үтәлгән, эшләнелгән һәм модель поведения дибез, уже җирлеккә иңдерелгән. Шуңа күрә мин уйлыйм, журналистлар да үзләренең зур өлешләрен бу проектка кертерләр дип. Саулыкта, сәламәтлектә, киләчәктә дә очрашырга насыйп итсен. Рәхмәт. Кадерле рәис, сез әйтеп китсәгез иде, менә Каз өмәсе бәйрәменең эчтәлеге нинди булырга тиеш, анда нинди элементлар менә һичшиксез булырга тиеш? Сез нинди менә таләпләр куйдыгыз? Каз өмәсе фестивале 25-26 менә без быелгысын төгәлләдек. Без шул ук сәхнәдән старт бирдек. Киләсе елга да менә бүгеннән әзерләнә башларга. Ни өчен бүгеннән? Чөнки октябрь, ноябрь, ноябрь ахырында без йомгаклыйбыз. Ә әле кешеләр һаман да каз суялар. Бөтен регионнар буйлап әле каз өмәсе үткәрүчеләр бик күп. Алар быелдан инде әзерләнә башлыйлар. Икенче әйбер, менә каз өмәсе дигәч, менә без 10 ел элек эшли башладык, менә бу каз өмәсен. Һәрбер җирлек үзе үткәрә дип. Һәрбер җирлектә ул әкренләп үткәрелә башлады. Бер район бер районга килеп, берсен-берсен карап инде. Һәм менә үзебезнең конгресста без уйлашып, 7 номинация буенча нигезләмә төзеп җибәрәбез. Бөтен 7 номинация, анда безнең төрле яктап татар халык ашлары, каз итеннән, шул ук вакытта каз продукциясеннән кул эшләнмәләре, шул ук вакытта каз белән бәйле, менә каз җоны белән каз мендәрләре тутыру, яңа технология буенча каз эшкәртү, яңа технология буенча менә безнең мендәр тутыру юлы ниләре дә барлыкка килде, станоклары хәтта барлыкка килде. Гомумән, безнең биредә бөтен регионнарга җибәрелә. Менә шунысы бик тә сөенечле. Безнең кызлар, безнең кызлар дип әйтә, татар хатын-кызлары. Анда хәтта урыс хатын-кызлары, чуаш хатын-кызлары катнашучылар бар. Үзләре теләп безгә катнашырга ярыймы дип язып җибәрәләр. Без инде ярый дибез, чөнки бергәлектә барыбер кем катнашса да безгә каз өмәләр матур итеп үтсен дибез. Һәм шунысы бик куанычлы, менә Новосибирскиның Ом авылыннан, Новосибирскиның безнең 3 авылыннан эш килде каз өмәсе үткәреп, алар шул кадәр итеп үз телләрендә, менә Себер татар телендә хатын-кызлар сөйләшеп, матур итеп өмә үткәрәләр. Һәм анда балалар килеп катнаша. Яшүсмерләр, укучы балалар капка төбеннән үк ничек йола үтәлергә тиеш, ул җирлектә нинди йолалар үтәлә, бөтенесен үти-үти өйгә кереп, ә иң соңыннан мәдәният сарайларында йомгаклау итеп оештырдылар. Менә алар безнең икенче урын алды бер номинация буенча. Һәм аннан соң Башкортстанны инде әйткәнем дә юк, Башкортстанның безнең 16 эш килде Башкортстанның төрле районнарыннан, һәм 4 районнан килүче эшләр безнең җиңүче булды. Алар инде безнең килделәр, фестивальдә катнаштылар. Менә Оренбург ягыннан, Оренбургның, аннан Переволот районы Чесноковка авылы гран-при иясе булды. Сез менә андагы эшне күрсәк, гаҗәпкә каласың инде. Менә шушындый озын коридор кебек урында алар каз өмәсе үткәрәләр. Бөтенесе татар хатын-кызлары җыелып утырганнар, бик матур итеп, менә үзләренең тотышлары, ул чисталыклары күренеп тора. Ә иң түрдә балалар. Сәке кебек ясалган җирдә балалар һәм олы апа өйрәтү дәресе үткәрә. Менә без гомумән онытылып беткән алар бөтенесен. Менә казның бугазы бар бит, бугазы менә гармошка кебек торган җире. Аны без алып ыргытабыз. Шуны алып, киптереп, эченә аның шул хәтле төрле борчаклар, төрле бөртекләр тутырып, шалтырама уенчыклар эшләү. Балалар шуны эшләп утыралар. Бөтенесен алар төшереп, аннан соң каз каурыйларыннан май канатлары ясау мастер-классы да бар. Һәм элек ул ничәнче гасырдан ук безнең 1200 ел каз каурыйларыннан эшләнгән ручкалар булган безнең. Шуның белән без язганбыз. Менә алар ничек ясалган, хәтта аның ничек ясалуы, ул аларга барсын да менә кайтарып балаларга өйрәтә. Гаҗәеп зур остаханәләр дә килеп керә монда. Кул эшләре дә килеп керә. Менә без инде ясалган әйберләрне күргәзмәдә күргәч, Мөслимнең бигрәк тә үзендә, чөнки аларда 2 ел ныклап үткәрелә хәзер. Алардагы кулдан эшләнмәләрне күргәч, йон һәм мамыклардан эшләнгән, каурыйлардан эшләнгән, шак катып калмалы. Чөнки зал тулы шул эшләнмәләр. Нәрсә генә эшләмәгән халык, нәрсә генә уйлап чыгармый. Безнең бит халык бик ни ул, оста, сыйфатлы итеп эшли белә. Һәм берсен-берсе менә безнең җыелган һәр берсе берсен-берсе күреп кайтып киттеләр. Безнең инде 7 номинация буенча 21 кеше җиңүче булырга тиеш булса да, я кеше ул, я төркем ул, безнең инде 29 кеше җиңүчеләр рәтенә басты һәм Мөслимгә чакырылды. Һәм алар барысы да бүләкләнде. Менә бүләкләү вакытында да нәрсәгә игътибар иттек без? Безнең монда менә Фәрит Яскарович әйтеп китте. Безнең монда, мәсәлән, берәү татар мамык шәле бренды белән эшли. Аларның без сатып алып, шул брендка тагы шәлләрне каз менә шушында катнашучы хатын-кызларга бүләк итте. Ул бик матур күренеш булды. Алар аңа бик нык сөенделәр. Һәм безнең ашарга пешерүчеләр арасында, ягъни каз итеннән пешерелгән аш-су осталарыннан берәү ир-ат та бар иде безнең. Ул Саба районыннан яшь кенә егет әле ул. Һәм менә монда катнашучылар арасында яшьләр булуы безне бик нык сөендерде. Яшь кызлар, техникумда укучы кызлар, укучы балаларның монда катнашулары, гомумән менә кайсы гына өлештә, кайсы гына килгән, менә 400дән артык эшне кайсы гына карасак та, анда балалар, яшьләр авыллары белән бергә. Менә Башкортстан җирлегендә, мисал өчен 5 бүләктән авыл белән каз өмәсенә килә, кеше килә дә юлка башлый бит инде. Ә анда килүчеләр алып килә бөтен күчтәнәчләрне. Урам буйлап җырлый-җырлый төшәләр. Ир-атлар анда, хатын-кызлар анда, балалар, яшьләр бөтенесе. Ә хуҗалар үзләренә җыелып, үз туганнары белән шулай көтеп торалар аларны. Шундый матур рәвештә алып барыла. Аннан соң ХМО менә каяннарда гына килмәгән, Төмән өлкәләре. Без нәрсә әйтәбез моның белән? Менә шәһәрдә бер җирлектәге шул ХМОда бер шәһәрдә үткәрелгән бу каз өмәсе, Советский шәһәрендә. Нәрсә дип язалар хатын-кызлар? Без шул кадәр теләдек каз өмәсен үткәрергә диләр. Шәһәр читендә бер кешенең безнең каз асраучы икәнен ишеттек тә, һәрберебез барып, берәр казын сатып алып, шул каз белән каз өмәсенә килдек ди. Һәм бөтен йолаларны эшләп, бөтен йолаларны күрсәтеп, яшьләребезгә укучыларыбызны җыеп аларга өйрәттек ди. Ә без юарга ди, ерак инешкә бардык юарга ди. Ә бөтен 4 катлы йортлардан, 5 катлы йортлардан балконнарга чыгып, бөтен милләт халкы безне сәламләде. Татарлар, сез молодцы дип әйтеп калдылар безгә ди. Менә моның белән без бергә милләттәшләребезне бергә җыю, анда бергәләп иркен итү үзебезнең телебездә сөйләшү, аралашу, үзебезнең гореф-гадәт йолаларыбызны кайтару. Ә тормыш ул телдә, киемдә, яшәештә бар тик шушы үзебезнең тормышыбызга гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны кайтарып, аның буенча яши башлаганда гына керә дип уйлыйм. Менә шуңа күрә бу Каз өмәсе фестиваленең бик зур безнең милләтебезгә өлеше зур. Менә тагын икенче көнне без бит инде беренче көнне йомгакладык, күргәзмәләр карадык, гаҗәеп зур күргәзмәләр. Икенче көнне без Сабантуй урынында булдык. Сабантуй урынында ярминкә булды. Ярминкәгә күп менә анда сатучылар, анда ни белән генә сату итмиләр. Һәм шул вакытта без Сабантуй урынында каз юл күмәсе үткәрдек. Шунда ук. Һәм каз эше алу. Менә шунысын әйтеп китәм. Менә безнең электән каз өчен алуның шундый осталыклары бар иде. Ә 4 кеше арасында бер генә кеше дөрес итеп каз өчен ала белә. Бу да бит бик зур әйбер. Майын аерып ала белү, пычратмыйча ала белү, аннан шәклекләрен алу, аннан үтен алып, аерып алып кую бер нәрсәгә дә кушмас өчен. Һәм менә бу үтнең ни өчен файдалы икәнен дә менә халыкка җиткерү. Безгә бер каз өмәсе үткәргән 92 яшьлек әбекәйдә безнең каз өмәсе үткәрелде. 92 яшьлек әбекәй. Ул ялт итеп тора, энергетика биреп тора. Һәм менә аларның казның һәр өлеше нәрсәгә файдалы икәнен бәйнә-бәйнә менә шушында безнең бөтенесе аңлатылып кителде. Мин уйлыйм инде менә хатын-кыз буларак та, үзебезнең хатын-кызларның эшчәнлеге буенча да бу фестиваль өмә, каз өмәсе фестивален киңрәк җәелдереп, бөтен дөньяга таратып, менә шушы, мәсәлән, менә мендәр дип карыйбыз аны, ә мендәр. Ә мендәр тутыру ничек? Менә монда әгәр дә казның мамыгын гына тутырабыз икән, мендәр безнең тиешенчә кабарып торган мендәр булмаячак. Ул яңадан сеңә, чөнки мамыктан гына торган мендәр кабарып тора алмый. Ә каурыйларын сыдырып, мамык белән бергә бутасаң гына, ул һава алып, ул кабарып торачак. Ә бер ел яңа мендәргә ятырга кирәкмәгәнен дә белеп бетермибез. Менә бу әйберләрне дә бөтен-бөтен ничек тиеш, бөтенесен монда инде аңлатылды безнең. Рәхмәт. Альберт Робертович, әйтеп китсәгез иде, менә беренче карашка бит инде район башлыгы өчен сезнең өчен икътисади ягы беренче чиратта гына булырга тиеш. Ә менә шушы бәйрәмне сездә уздыруның нинди нәтиҗәсе булды дип саныйсыз менә эшмәкәрләрнең үзләренә, катнашучыларга һәм сезгә үзегезгә, район җитәкчелеге? Хәерле көннәр. Чынлап та инде бу чараны үткәрәбез дигәч, без канатланып киттек. Без чынлап та кошчылык буенча республикада фермерлар арасында дип алсак, без беренче урында инде. Бездә 120 меңләп каз үстерәләр. Гомумән кош-корт алганда 2 миллион 700 мең. Бездә теге баш үстерелеп сатыла ел эчендә. Шуңа күрә бик көчле эшләр фермерларыбыз. Теге элек булган фермалардан сыерлар кызганычка каршы кимеп бара бездә. Менә ул фермаларга инде вес тутырылып баралар безнең кошчылык белән эшли торган. Инде Агролидер дигән кооператив дип сөйлибез бит инде, ул безнең Ирек Шакирянович аның хуҗасы, ул теге вяленый гусь, әйме, вкусы России дигән нидә дә беренче урын алды бит инде, сез аны беләсез, теге һәм инде ул бик канатланды инде, әйдәгез үткәрәбез дигәч, чөнки ул без теге казчылар сабан туенда үткәреп карадык районда, башка ниләр ничектер барыбер кош-корт белән маташа торган, эшли торган, каз белән эшли торган кешеләрне берләштереп үзен күрсәтәсе килә бит инде ул эшләгән кешенең, шулай ул бик дәртле кеше. Менә безнең районда уйлап карасагыз 30 мең каз шәхси хуҗалыкта гына үсә. Кемдер 2 меңешәр үстерә, кемдер 200, кемдер 50. Мин инде аны докладымда да әйтеп киткән идем, бер казны 2000 сум дип уртача карасаң, 60 миллион сумлык бездә менә кеше акча эшли моның белән. Менә авылны саклап калырга ничек кирәк дип сорау бирәбез бит инде без, әйме? Акча эшләсәң, мөмкинлек булса гына, хәзер инде Аллага шөкер, авылларда интернет та бар, юл да бар, су да бар, бөтен әйбер бар, но барыбер яшисе килә бит, әйме, матур иттереп киенәсе дә килә. Менә бу инде бик зур мөмкинлекләр. Чынлап та безнең күп кеше инде каз үстереп үзенең көнен күрә, бик матур гына эшләп килә. Ә инде фестивальгә килгәндә, мин бик зур рәхмәтле Бөтендөнья татар конгрессына. Мин инде беренче тапкыр мондый масштабта үткәргәч, ничегрәк булыр микән дип барыбер уйлыйсың бит инде, әйме. Каз өмәсе дигәч, ниндидер бер теге җыелышып кына аласың бит. Шундый кызык булды, менә килгәннәр Башкириядән, Оренбургтан, менә Новосибирскидан хәтле килгәннәр, әйме. Алар килеп-килеп кочаклап тотып карыйлар, теге битләрдән тотып карыйлар, сез чынлап та шундый мысын дип, теге кочаклашалар, карточкаларга төшәләр, чишмәгә төштек бит казларны җуырга, ул казларны киянтәләргә тотып төшәләр. Алар шундый, бик зур рәхмәтләр әйтеп инде нитеп киттеләр, куанып киттеләр. Безне менә шулай берләштереп, шулай иттереп күрсәткәнегезгә сезгә бик зур рәхмәт дип. Чынлап та теге ул Рәйсә апаның өенә без инде бер өйдә бит булды ул. Бәләкәй генә чып-чын авыл өендә, менә безнең әбиләрнең сыман өйдә. Анда керер өчен чиратка бастылар, теге бөтен авыл күршеләрдән җыелганнар, бөтенесе кереп күреп чыгасы килә. Эчтә хатын-кызлар җырлый-җырлый, бар әле син анда сиңа нинди кияү эләгә, ни, аның бит йолалары бар инде, шулай итик дигәнгә. Кереп, төшереп. Аннары ишек алдында биедек, рәхәтләнеп шунда җырладык. Ну, бик күңелле булды инде. Һәм инде чишмә буена төшеп китеп, чишмәдә шул казларны җуып, каядыр тирән тирән генә безнең йөрәк эчендә утыра икән ул дип әйтәм инде. Мин менә бәләкәй чакта каз өмәләрендә катнашкан юк, яна мин дә бик дулкынланып карап утырдым ул әйберне. Чөнки бөтен кеше а дип карагач, син дә шул шул волнага эләгәсең, күрәсең инде. Аннан соң икенче көнне ярмарка. Ярмарка гына булмады бит инде. Ул ярмарка дигәч безнең сату гына күз алдына килә бит. Анда Кадер Рәсми бик матур иттереп ярышлар үткәрде. Әйме, каз ничек каз ниен бәйләргә? Ә? Теге май майлый торган әйбер, әйме? Берсенең ние бер якка карап тора. Менә теге бәйләгәннәр вроде икесе ике якка. Оказывается, аны сул яктан берсе берсенә куеп, ничектер матур иттереп бәйләп. Анда катнашкан ниләрне күрсәгез, бөтен кеше шундый яратып катнашып. Каз канатын атышлы уйнадык инде ул, әйме, теге. Мин дә катнаштым анда. Теге аны ничек кенә атсаң да ул туры, туры очмый шунда, кемнеке сразу төшә, кемнеке ни. Ул чын менә ничек дип 2 көн без ниндидер бер атмосферага чумып, шундый атмосферада яшәдек бөтен район белән. Әйе, менә бу кино күрсәттегез бит инде, ул аңлагансыздыр, ул Мөслим бабайның килеп Мөслим җирлеген монда монда төпләнергә сайлаган ролик инде ул, шулай. Менә шулай шундый посыл дип аңлыйм инде мин, әйме, шундый. Анда безнең үзебезнең егетләребез катнашты. Менә бөтен кеше шул без шул нидә, менә шул атмосферада яшәдек бу 2 көндә. Мин үзем бөтен чарада катнаштым, чөнки теге аннан аерылып китеп булмыйдыр. Мин мин белмим инде, сүз белән теге үз үзеңне мактаган сыман, но менә сез минем хисне аңлый, аңлый, аңлый алсагыз, ул, ул чынлап та шундый татар дөньясы өчен каз өмәсе генә түгел, ул ниндидер менә чынлап та Фәрит Әскәрче әйткән сыман берләштереп, ниндидер менә теге бик теге кызык кызыклы чара. Һәм инде Мөслимдә үткән үткәненә без аның бик шат. Киләчәк киләчәктә дә инде без көтеп калабыз, безнең районнан аны алмаслар дип, барыбер без бик актив катнашабыз монда. Васил Гаевич килде инде, бәлки районнарда үткәргәннән соң ноктасын без дә куербыз дип инде, менә заключительный этабын, потому что теге үткәрәсе әйберләр бар. Ә инде чынлап та Башкириядан килделәрме, Оренбургтан килделәрме, кайчан гына, Самарадан, каян гына килмәсеннәр, алар инде татар менә дөньясына бик тартылалар икән, теге сөйләшәләр, әйдәгез әле татарча сезнең белән сөйләшик әле дип. Бик кирәкле, бик зур эш дип уйлыйм мин. Менә гомумән татар конгрессының Сабан туйлары үткәрү, башка чаралар үткәрү безнең менә без бер-беребез белән шулай дус булып, матур иттереп яшәргә тиештер дип. Ну, и вообще, без менә Оренбург, шу татар конгрессы аша Оренбурглар белән дуслаштык та, Зәңгәр шәл спектаклен барып, Оренбург театрында куеп кайттык. Анда басып 15 минут кул чаптылар алар. Шул хәтлек теге, сез безне уятып җибәрдегез дип. Йөзешәр километрдан театр карарга килгәннәр. Менә әбиләр, апалар бар. Менә мондый чаралар алар бик кирәк. Минем уйлавымча, бик кирәк һәм алар без инде монда татар сөйләменә бөтен әйбергә ияләшкән, аларга анда бик бездәге сыман ук түгел дип әйтик, тепличный условия юк, шуңа күрә без инде алар бөтенебез менә шул берләштерә торган бер ядро булып татар конгрессын кулланып, һәрберебез үзебезнең кулдан килгәнчә эшләргә тиеш. Минем әйтәсе сүзем менә шулар. Каз асраучылар артачакмы соң бу чарадан соң? Алар елдан ел артып бара. Елдан ел артып бара. Башта 50 каз алып карыйлар, аннары 100, аннары сразу 1500гә күчә. Менә елдан ел артып бара. Мин статистикасын монда үзем белән алып килмәдем, но Ирек Шакировичтан сораган идем, мин теге ни. Әле аның нәрсәсе белән дә арта, ул ни 1 к 4 дигән программа белән эшли инде. Ул казны сатып бирми, ә ул бирә рассрочка белән. Например, бер айлык казларны 4,1 программасы буенча договор төзи дә бирә. Ул уже прививкалар ясатылган икән һәм ул бәбкәләр үлми инде күбесенчә, алар инде бөтен кирәкле прививкаларны ясагач. Ә үскәч инде или син саткач бердән акчасын түлисең, шул бәбкәнең акчасын, или син аның забойный цехы бар, син инде казларыңны китерәсең дә, ул сиңа суеп, заморозить итеп бирә, но дүрттән бер теге бер берне үзенә алып кала, өчне сиңа бирә. Менә шундый мөмкинлекләр бар. То есть сразу 1000 баш казга сиңа акча чыгарып түләргә кирәк түгел. Ул шуңа күрә менә ул төрле шундый ысуллар уйлап чыгарып бара һәм инде шуның белән безнең казчылык артып бара районда. Бездә генә түгел әле, ул күрше районнарга да таралды инде, киң таралды хәзер. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Сораулар бармы? Әйе. Хәерле көн, Татар-информ, Гөлүсә Ибраһимова. Татар мамык мендәре бренды турында сүз булды, әйеме? Менә ул оештырыламы, буламы һәм гомумән ихтыяҗ бармы, сатып алучы булырмы, ничек уйлыйсыз? Әй. Татар мендәре бренды чынлап та бар. Менә бу мендәрләрне без бит инде электән дә Бөтендөнья татар конгрессы каршында башта сөлге чигүдән башладык, сөлге чигүләр буенча. Аннан соң инде намазлыклар чигү һәм аннан соң дисбеләр ясау. Бөтен дөнья буенча алып бардык хатын-кызлар арасында. Без аны инде күргәзмәләрен дә оештырдык. Гаҗәеп зур тизлек белән үсеш китте. Электән Кытайдан намазлык алсак, без хәзер үзләре чиккән намазлык белән бөтен мәчетләрне тәэмин итеп торалар бөтен регион. Менә хәзер быел без кереп китәбез ныклап мендәр. Узган ел инде без мендәр тышлары чигү буенча эшли башлаган идек. Менә быел яңа елдан, январь аеннан без бирәбез инде татар мендәре бренды өчен һәр җирлектә, һәр регионда мендәрләр, татар мендәре эшләү буенча бәйге игълан итәбез. Аны инде күргәзмәбезнең мартта була бит әле ул. Ни, авыл эшмәкәр. Татар авыллары эшмәкәрләре җыены кысаларында. Әйе, анда инде без җиңүчеләрне анда чакырып, бүләкләп шунда ук мендәрләр күргәзмәсе эшләп, сорау бар. Мәсәлән, миңа Мөслимгә баргач әйтте, анда бер станок эшләгәннәр, мендәр тоту станогы. Ул безнең икенче урын алды бу бәйгедә. Ул әйтә, безгә ди алдан ук ди, хәтта унышар меңгә заказ биреп куялар ди. Алдан ук биреп куялар, казлар суелганчы безгә заказлар килә ди. Менә шулай булгач, татар мендәрләре бик сораулы. Хәзер бит барыбер менә электән беткән иде. Хәзер ике куш мендәр ясап, кияүгә чыккан вакытта чигүле мендәрләр белән кире кереп бара бөтенесе. Сөлгеләр чигеп алып кереп бара. Регионнарда әле сакланып та калганнары бар. Менә шуңа күрә ул бренд, Алла бирсә, татар, менә сез килерсез күргәзмәгә. Менә шунда күрерсез, Алла бирсә, ул ничек керә, ничек бар. Чынлап та ул хәзер инде безнең кереп килә яшәешебезгә. Әйтәм бит, күп-күп сораучы, күп татар мендәрләре. Балалар өчен бер размер аның, әти-әниләребез, әби-бабайлар өчен зуррак, 70-гә 70, 50-гә 70, 50-гә 70-гә 70, 50-гә Хәзер 50. ул мәсьәләгә халык кайта башлады. Ул заугы, үзенең заугы белән, үзенең затлылыгы белән халкыбыз өчен парлы мендәрләр дигән төшенчә дә бит бик үзенчәлекле яшь гаиләләр өчен. Гомумән, экологик яктан чиста булу мәсьәләсе дә бар бүгенге көндә. Без бит гомумән бренд дигән вакытта ул татар шәле, Оренбург шәлләре ул бит үзебезнеке, татарныкы. Альбина Абсалямова үзенең гаиләсе белән татар дөньясына инде аны бренд дәрәҗәсенә күтәрде. Кул эше, кул эшләнмәсе. Шуңа һәм кул эше дигән вакытта күңел җылысы белән эшләнгән эш. Менә монда да бу мендәрдә без гап-гади генә, мин шуны гомумән әйтер идем. Менә без еш кына мәдәнияткә булган чараларны вак мәсьәлә дип уйларга мөмкинсез. Милләт мәсьәләсендә вак мәсьәләләр юк. Татарның яшәеше шушы вак мәсьәләләрдән көндәлек тормыш хасил була. Менә монда экологик яктан чиста булган, үзенең күңел җылысын салып, үз куллары белән көн-төн чиккән мендәр, экологик яктан чиста, милли, затлы, зәвыклы. Һәм бүгенге көндә яшьләр арасында да ул, мин сезгә шуны әйтәм, ул бик популяр. Һәм шуның белән бер рәттән без инде хәзер аны интернет киңлекләренә, маркетплейска кертү мәсьәләсен дә куябыз. Шул. Мәгариф журналына Таһир Сабиҗанов. Альберт әфәндегә бер сорау бирәсе килә. Менә әлегә хәтле сөйләп йөридер идек без, мәктәбе булган авыл саклана дип. Әйме? Хәзер сез алып барасыз, каз өмәсе шушы авылны саклап калырмы? Чөнки сезнең район мәктәпләрне бетерү буенча татар мәктәбе Мәлләтабак заманында урта мәктәп иде. 6-7 ел эчендә хәзер мәктәпсез калдырдык шул авылны. Менә шул каз өмәсе сезне саклап калырмы авылларыгызны? Ә андый авыллар, мәктәпләр, татар авыллары сездә. Иң күп татар мәктәпләрен бетергән район сез. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Беренчедән, татар теле буенча без менә без бит инде әйтә алабыз, сез иң беренче татарлыкны бетерүче район дип, икенче яктан без статистика килә алабыз, әйме? Марат Готович, менә мин әле 2 атна элек кенә отчет бирдем. татар теленең саклау буенча районда бик көчле эш бара дип. Безнең үзебездә, например, җыелышларны без беркайчан да рус телендә алып бармыйбыз. Докладлар, ниләр, любой, мин инде Рамил Ханзовичтан калган әйбер ул, мин ул нине дәвам иттем. Үземә дә өйрәнергә туры килде. Мин күбрәк русча сөйләшәем, мин дә татарча сөйләш, докладларны сөйлим. Президент каршында да русча сөйлә, татарча сөйләдем. Мәктәпләр буенча, сез бит беләсезме, бер нидә Мәллә Тамакта, әйе, садик. Анда безнең Верхний Там, әйе, Верхний Там бала саны булма, хәзер менә ике әйбер бар. Беренчедән, авылда мәктәпне саклап калабыз дисәгез, дисәк, анда бала кирәк, әйме? Күп ата-ана әйбәтрәк белем бирәм дип, һәр автобуслар җиткәч, центрга җөртә инде, әйме? Көчлерәк белем бирик дип. Безнең һәрбер мәктәптә, сез беләсез бит, Тукай мәктәбендә безнең инде анда татар телендә укыту бара, беренче класслар целиком, һәрбер мәктәптә без аны калдырдык. Но бу инде Мөслимгә генә кагылышлы ни түгел бит, безнең әйтә. Ул шулай в основном бөтен җирдә без даже өч бала булган, өч бала булган мәктәпне дә без бетермибез. Без бетермәү ягында. Но теге бер бала калгач, аңа аны калдырып булмый. Бала саныннан гына тора. Теге дөрес аңлагыз, миңа глава буларак, например, мәктәп бетерү гел выгодный әйбер түгел инде, әйме? Ул бит мәктәпнең финансированиесе бар, анда почтасы утыра, ни утыра, ни утыра. Но кызганычка каршы. Мамадыш районында алай түгел, мәсәлән, 20-30 булса, урта мәктәп булып сакланып кала бит. Менделеевский район инде Удмуртия терәлеп тора. Анда, мәсәлән, Камай мәктәбе, әле Камада мин укыткан мәктәп. Теге 23 бала урта төп мәктәп була. Безнең Турай мәктәбе. Турай мәктәбе буенча Безнең менә быел бер мисал гына китерәм сезгә. Мисал, Мухан авылында безнең мәктәп бар, әйме? Анда безнең где-то 12 бала йөридер, Мухан авылы. Без инде шулай эшләдек. Анда хәзер гарәп телен өйрәтүне керттек инде, әйме? Теге ул религиозный түгел, ул шундый ук мәктәп, но җомга көнне теләгән балага переменаны зурайттык та, нигә барырга дип. Шулай иттереп тагын 18 бала йөри башлады. Менә хәзер 30 бала безнең укый. Мин теге төрле ысулларын уйлыйм, ничек моны, менә сезнең сыман ук минем дә шулай баш каткан. Сез теге уйламагыз инде, бу бетерү ягында да теге чолгатып. Әйе. Әйе. Ул русчага өйрәнми, бөтен татар бию ниләр шунда, кружоклар бөтенесе татарча бара безнең. Беренче класс һәрбер мәктәптә, сез килегез безгә, әйдәгез, анда бергә җырып чыгыйк. Болай теге, әйе, теге мин әйтмәсәм, бездә русчага күчеп, бездә хәт менә Мөслимнән барсагыз, хәтерләсәгез, любой олы яшьтәге кеше бара, исәнмесез дип беләме, белмиме, татар телендә исәнләшәләр безнең балалар. Миңа үземә дә Мөслимгә күчеп кайткач башта ни сыман әйтәм, шундый әйбер дә бар икән. Күп җирдә вообще исәнләшмиләр бит, алар татарча матур иттереп, менә бөтен беләме, белмиме, исәнләш, балалар исәнләшәләр. Мин үзем балалар белән гел аралашып торам, бөтен мәктәпне җөреп чыктым. Мин ни, ну, разговор о важном дигән сыман инде глава белән очрашу дип, һәрбер мәктәптәге бала белән сөйләшеп чыктым. Ничек мин уйлыйм, тәрбияне нәрсә уйлыйм, ничек тормышта булырга, нинди ниләр, минем өчен нәрсә тәрс тәэсир иттек, менә үсергә дип. Ну, менә шулайрак эшләргә тырышабыз инде балалар белән. Бик гади, бик гади ни түгел, сорау түгел. Мин монда менә бер сүзле генә шундый җавабым юк дөресен әйткәндә. Альберт әфәнде, әле бер генә ел була Мөслим главасы булуга. Мин уйлыйм инде, менә конгресс белән берлектә кулга кул төшеп эшли башлаулар, менә бу мәктәп проблемаларын да безгә зурдан күтәреп куярга кирәк булачак. Аның Мөслимдә яхшы, бик яхшы сыйфатлы үрнәкләр дә бар. Менә без Тукай исемен йөртүче мәктәптә булдык. Ул мәктәптә һәрбер кеше хыялланыр иде укырга, хыялланыр иде. Ул бөтен нәрсә анда татарча эшләнгән. Әмма ләкин инде менә авылларыбызны саклау, мәктәпләребезне саклау, бит гомумән милләтебезне саклау. Милләтебез бит җирсез дә калып килә бүген. Мәктәпләрсез, авылларсыз гына түгел, җирсез калып килә милләт. Ә җирсез милләт булмый дөньяда. Милләт булып яшәүнең нигезендә җир ята, җир культы. Шуңа күрә безнең Кама аръягына чыгуыбыз, анда Актанышта, Мөслимдә, Сарманда, бит Башкортстанда, Оренбурда бу татарның иң затлы теге каймагы булган революция кадәр татарлыкны татар итә торган җирләр. Һәм андагы шәхесләр. Ул шәхесләрнең рухын кире кайтарып алырга кирәк. Һәм аларның рухы аркылы исәннәре һәм бакыйлыкка күчкәннәре аркылы дагын безгә яңача үзебезне яңача форматта кору мөмкинчелеге турында уйларга кирәк. Чөнки бүгенге вазгыять шулай корылган. Россиядә соңгы 10 елда 75 мең авыл юкка чыгачак. Бу уже статистика. Ә барлыгы 153 мең авыл. Әлбәттә, аның арасында күп кенә татар авыллары да эләгәчәк. 4,5 мең татар авылы дибез шуның эчендә. Шуңа күрә бу әйберләр коточкыч куркыныч форматта килә безгә. Чукындыру дагын әле аның кадәр куркыныч булмагандыр дип уйлыйм. Менә безнең алайса бер генә реаль пример китерәм. Менә минем малаем, кызым татар төрек лицеен укып бетерделәр. Анда әле 25 ел элек кенә бөтен балалар да татарча сөйләшәләр һәм аңлыйлар иде, укыйлар иде. Бүген без анда оныгыбызны итеп бирдек. 35 бала класста, 6-сы гына татарча сөйләшә һәм аңлый. 18-е аңлый, сөйләшми, ә калганнары сөйләшми дә, аңламый да. Вот менә 25 ел эчендә безнең булган, безнең белән булган халәт. Ә ул мәктәпкә әле күбесе менә шушы мәктәпне укып бетергән ата-аналар кире итеп бирделәр, китереп бирделәр балаларын. Ягъни бу әйберләргә безгә яңа баштан әйләнеп кайтырга туры киләчәк. Бик катлаулы әйбер. Сөембикә әйтсәң. Сез әйтерсезме? Менә бу каз өмәләре үткәрелә башлау, әлбәттә, бөтен Россия күләмендә үткәрелә башлау, әлбәттә, бик әйбәт бу. Әмма менә соңгы елларда мин үзебезнең авылдан да чыгып әйтәм, каз үстерү өчен, халыкка каз үстерү өчен мөмкинлекләр бетте. Бу нәрсә белән бетте? Мәсәлән, Мишә буенда, менә безнең Мишә буенда таллар үсте, агачлар үсте һәм су буен шушы агач күмеп китте. Хәзер халык авылда бер семья безнең каз асрый, бүтән бер семьяда да каз асрый алмый. Менә мөмкин шушы мәсьәлә дә күтәрелсен иде алга таба, дип әйтәм. Күтәрелергә күтәрелми икән шушы мәсьәләләр каз асрау буенча. Җавап бирер. Элек асрадылар казны, бөтен өй саен каз асрыйлар, икешәр өйгә каз үстерәләр ие. Безнең бөтен Россия татар авыллары Сабан туеннан соң президентның күрсәтмәсе нигезендә район Татарстанның шәһәр һәм район башлыкларын семинар киңәшмәгә аерым Мөслим җирлегенә алып килделәр, Альберт әфәнде. Һәм әлбәттә, анда бүгенге көндә шушы авылларның яшәешен һәм бу Сөембикә ханымның соравы бик дөрес куела, ул бит әле шартлар да тудырылырга тиеш. Ләкин Мөслим дигән вакытта инде иң уңай шартлар шунда. Ул бит әле табигать мөмкинчелекләре белән дә бәйле. Ык ни өчен беренче кышылык беренче урында, ул бит әле Ык буе да булганга күрә. Һәм паркның булдырылуы. Мин беләм кайбер районнарның гомумән хәтта үзәктә урнашкан районнарда мал-туар тотарга ярамый дигән кайбер карарлар да бар дип дигән хәбәрләр килә безгә. Мөслим инде ул яктан үрнәк, анда шартлар тудырылган. Ә менә башка районнарга килгәндә һәм гомумән менә сезнең бик чыннан да бик уйландыра торган сүзләр. Без татар авылының яшәешен һәм саклавын каз өмәсе саклап кала дигән фикер белән бу пресс-конференцияне уздырмыйбыз. Сез шуны аңлагыз. Милли мәгариф мәсьәләсе бүгенге көндә әлбәттә нигездә милләтнең саклануында ул милли мәктәп. Ләкин мин сезгә шуны әйтәм, милли мәктәп белән бер рәттән без еш кына татар теле әдәбияты предметы белән генә бәйлибез. Әгәр дә безнең татар гимназияларында предметларның ана телендә укыту мәсьәләсе җитди рәвештә куелмый икән, хәтта татар гимназияларында нинди милли мәктәп турында сүз алып барырга мөмкин? Безгә бүгенге көндә гомумән ул мәсьәлә буенча ул инде кат-кат күтәрелә һәм без әйтәбез, менә милли мәктәпне һәм татар теле әдәбиятын предметларын ана телендә укыту мәсьәләсен булдыру өчен өч аспект кирәк бит инде. Ул ата-аналарның гаризасы, ул дәреслек мәсьәләсе һәм укытучының булуы, кадрның булуы. Укытучыларның булуы мәсьәләсе дә, дәреслекләр дә, финанслар да алып тәэмин ителә. Ата-аналарның гаризасы безнең федераль мәгариф турында федераль закон нигезендәге. Ә сез хәзер барыгыз да бит реаль тормышны беләсез, җитмешенче, сиксәненче елларда тәрбияләнгән динсезлек һәм гомумән милләткә булган нинди һәм телгә булган карашны безнең өлкән буын 80 елларда, 70 елларда трамвайда татарча сөйләшә башласаң, кырын карыйлар дигән фикерләр белән. Менә шушы буын, шушы елларда туган буын хәзер балаларын тәрбияли. Шуңа күрә мин һәрвакыт әйтеп киләм, милли мәктәп дигән вакытта без барлык предметларны ана телендә укыту мәсьәләсен куяр идем. Мин үз мисалымда да әйтәм, минем бүгенге көндә Казанда бердән-бер диергә була. Казан федераль университеты каршындагы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге икенче татар гимназиясе. Предметлар ана телендә укыта торган. Башка гимназияләрдә безнең предметлар ана телендә укытылмый. Һәм менә Кадри Раисованың да оныклары, менә минем үземнең балам, мин аны бер сәгать илтсәм илтәм, көндәлек тормышта һәр көнне татар гимназияләрендә укытыр өчен. Шуңа без милли мәктәпләр дигән вакытта менә шушы өзлексез милли мәгариф системасын булдыру мәсьәләсен хәзер шактый гына инде безнең массакүләм мәгълүмат чараларында да ул сорау куела. Һәм мин сезнең белән килешәм, аның нигезе милли мәктәптә. Ләкин шул ук вакытта көндәлек тормыш бар, яшәеш бар. Менә шушы яшәешне тәэмин өчен авыл халкын нинди дә булса чаралар белән, юллар белән авылда ул гаиләләрне калдырыр өчен эшмәкәрлекнең юлы. Барысы да мал-туар тота алмый, кызганычка каршы, зул терлекчелекне. Бәлкем шушы юллар белән, кошчылык белән бергә без менә нинди дә булса бер халыкның бер өлешен авылларда калдыра алырбыз дигән өмет белән. Бу һәм тагын бер максат инде, әлбәттә, менә Фәрит Әскәрович әйткән сүзләрне дәлилләп, өмә җыен форматын. Хәзер бит күрше күршесен белми, туган туганын белми. Сабан туйларга елга бер тапкыр җыелышабыз, әйе, ансы дөрес. Ә аңардан кала. Һәм Альберт әфәнде әле без каз өмәсе белән бер рәттән өтер аркылы сезнең чаңгы шуу ярышлары да, аерым яссылыкта, аерым менә шушы парклардагы булган чараларда әкрен-әкрен генә инде алар киң колач белән кереп китә. Әлбәттә, Тукай мәктәбе дә, Зифа Басырова исемендәге мәдәният йорты да, мохит тә һәм Аллаһка шөкер, әле безнең балаларыбыз татарча сөйләшә Мөслимдә. Ләкин нигезе милли мәгариф, мин сезнең белән килешәм. Күргәзмә дибез бит инде, без анда каз ите, каздан эшләнгән әйберләрдән генә күргәзмә түгел иде. Күргәзмәдә анда безнең булды 3 буын бергә яши торган гаиләләр, үрнәк гаиләләр. Алар бит берсе-берсен күрәләр. Матур яшәргә икәнен үрнәген алып китәләр. Бөтен гаиләләре белән килеп шунда иде алар. Аннары без ни 60, 55, 60 ел бергә яшәгән парларны шунда ук күргәзмә, шунда ук алар катнашты. Аннары 7 буын бабасын белә торган балалар бакчасыннан алып балалар шәҗәрәсе белән һәрберсе сөйләп чыкты шул шәҗәрә буенча. Анда бик күп бер-берсенә үрнәк алу, ул бит инде берсенекен берсенә күрсәтсәң генә безнең халыкта. Менә алар да шулай итә бит. Менә безнеке нишләп юк. Менә шулай дигән фикер уянсын өчен анда күргәзмәдә бик күп яктан алынган. Аның өчен дә инде менә мөслимнәргә бик зур рәхмәт. Бик тырышып әзерләнгәннәр, ядыр бик булдыклы итеп әзерләнгәннәр, сүз дә юк. Һәм хәтта уны менә безнең татар эшмәкәрләре форумына да ул күргәзмәне китерергә дигән фикер дә булды безнең анда. Ни менә Алла бирсә инде. Рәхмәт, Гөлүсә. Ә сезнең Нәҗибә? Әйе. Микрофонга басыгыз. Ишетелә, ишетелә. Микрофонга басыгыз. Менә җәмәгать, мин утырам да карап шундый фикер туа миндә. Без сезләр һәм безләр бөтенләй икебез ике яссылыкта яшибез. Сезләргә бер төрле фәрман бирелгән, сез аны үтисез, һәм ул элегрәк аталган йомышлы татарлар дип. Сез шул йомышлы татарлар функциясен үтисез. Без инде шул әйбергә карап торабыз. Әле генә кайттым Башкортстаннан. Әле генә Башкортстанда Башкортстан татарларының конгрессын үткәрделәр. Һәм шул конгресста бөтенесе дә менә дигән дип отчет бирделәр, хисап тоттылар һәм 69% процентлы инде кеше, укучы туган телендә белем ала диеп. Эй, пыр туздырып кул чаптылар бөтен зал. Һушым китеп, мин борылып карадым залга һәм чак һушымны югалтмадым. Боларның күзләрендә бер уйда юк. Татарстанда бәйрәм ясый, баралар, кайталар, бөтенесе әйбәт диләр. Мин барам, кайтам һәм бөтенесе начар миңа. Ни өчен дисәң, беренчедән әле сез теге край, бу край менә Оренбург дисез. Алар килеп кушылды дисез, бәйрәмгә кушылгандыр. Әмма ләкин хәзер темадан китмәс өчен читкә әйтәм. Каз өмәсе элек ни өчен шул кадәр популяр булган? Беренче чиратта ул тамак туйдыру чарасы. Аңа халык шатланып барган һәм кышкылыкка каз әзерләп калдырган. Беренчедән, икенчедән бу физик ачлык мәсьәләсен хәл итү, туклык мәсьәләсен, икенчедән ул рухи җыен булган хатын-кызга бердән-бер диярлек җыелып күңел ачу, эш арасында гаиләсеннән күпмедер дәрәҗәдә аерылып тору. Инде килеп хәзер каз белән генә дөрес әйтәсез, телне дә авылында саклап калмасын да беләбез. Ник сезгә Мәскәүдән килдеме ул фәрман, Казаннан килдеме? Менә монда Мөслим районының район җитәкчесе утыра буларак, кануннарны, законнарны беләсездер. Мәгариф системасы һәм Татарстан, һәм Россия Конституциясендә муниципаль оешмаларның үз эше диелгән. Ягъни, мәсәлән, телисез икән, сез бөтен районыгызны туган телдә укыта аласыз. Һәм сезне моның өчен ни Татарстан, ни Россия мәхкәмәгә бирмәячәк һәм хәтта төрмәгә дә утыртмаячак. Сорауны ни? Башкортстанда мине үземнең туган районыма кертмәс өчен җаннарын биреп торалар. Һәм бөтен авыллар буенча кайсы авылларга бара алдым, бөтен мәктәпләрдә чыгыш ясадым, чып-чын урыс телендә. Чөнки бер кем дә, бер бала да татарча аңламый. Минем йөземне ат башы кадәр дип ясап куйганнар, стендлар эшләгәннәр. Ник бер бала татарча аңласын? Чөнки 32 ел буенча соңгы бер тапкыр да шушы районга кертмәс өчен һәм Илдар Юзеевны, һәм Нурихан Фәттахны, һәм башында ятып торган Кәүсәрияләр генә районда булдылар. Нәҗибә апа, тема буенча сорау бирегез инде. Инде килеп мендәр дисез. Һәм инде килеп мин менә каз башларына карап утырам. Бу бит бәйрәмнең ике ягы бар. Мин ул сарык суюларга, ул каз суюларга карап утырам да башка төрлерәк уйлыйм. Ленар Шәехнең бер шигыре бар иде. Шуны мин тәнкыйтьләп чыктым, аңламыйча. Бер малай җәй көне шушы авылда була да, кыш көне кайткач шушы мамык мендәрдә йоклый, авылдан әбисе җибәргән. Һәм Ленар Шәех яза. Малай тыңлый да, җәй көне бәбкәләрне куып йөрткән, иткән. Теге мамык мендәр эченнән пышылдый. Саклый алмадың син мине, саклый алмадың мине, ди. Мин укытучы кеше, педагог аңлый моны. Ә нинди психологик травма бу? Эченә кереп карасаң, бу әйбернең бәйрәмгә караганда фаҗигасе күбрәк. Әлбәттә, ашар өчен каз әзерләргә кирәк. Әмма ләкин мин, мәсәлән, былай иттереп зурдан кубып, без менә шушындый зур эш эшлибез дип әйтерлек, билләһи бер нәрсә дә күрмим. Телне дә монда соңгы көннәрендә карчык картлар көннәрнең һәрберсенең кадерен беләләр дигән шикелле, кадерен белә торган кешеләр генә монда. Монда балалар юк. Балаларны китерү дигән әйбер бик шикле. Ничә бала бар иде Казан өмәсендә? Һәм балалар Ярый, аерым сез җырлыйлармы? сез Һәм аерым сез соравыгызны бирдегезме инде, Нәҗибә апа? Әйткән сүзе ни нәрсә бер тиен тора, ни нәрсә тора өч тиен ди. Бары акчага сугылган тел генә дәүләтнеке ди. Сез матди байлык булдырган мөмкин, ул чагында җаныгызның нурын урлыйлар ди. Мансур дигән шагыйрь әйтә. Мин, мәсәлән, аптырап карап утырам. Нинди ир-атлар күз тимәсен, субханалла, һәрберегезгә гашык булып утырам. Карчык булсам да. Әмма ләкин мин бу ирләр хәл итә торган проблема бу каз өмәсе дигән фикердә тормыйм. Аңлашылды. Кайсысы Сез шулай әйтә? дип уйлыйсызмы? Менә Фәрит Яскарович әйтсеннәр. Рөхсәт итсәгез, миңа җавап Ярый. бирсәм буламы? Җавап бирәсез. Сез беләсезме, сез бик бөтен әйбергә карасаң да, ике ягын күрергә була. Кар яуганда, әйе, кар яуганда балага-чага снеговик төзи, но кемдер машинасы белән чыга алмый, эшкә соңга кала. Шулай бит инде бөтен әйберне китереп куярга була бу яктан да, бу яктан да. Әйе, бу каз өмәсе оештыру ул минем төп эш түгел районда. Әйме, мин аның белән генә шөгыльләнмим, ләкин мин уйлыйм инде барыбер менә татар телен дип, менә сез бит инде җаныгыз әрнеп әйтәсез, татар теле, татар телендә сөйләшмибез дип. Бәләкәй генә шундый чаралардан тора инде ул бөтен әйбер. Шулай бит инде. Кемгәдер каз өмәсе йөрәгенә кереп калыр, кемгәдер татар телендә үткәргән ниндидер конкурс мәктәптә кереп калыр. Һәрбер кешегә без инде үзенә җитәрлек, үзенә генә хас булган җаен табырга тиештер. Бит, потому что бер каз өмәсе белән 100% татарны татар итеп булмый, шулай бит инде. Но монда килгән Новосибирскидан үзенең ролигын җибәреп, шуннан монда хәтле килгән ханым өчен бу бик важный әйбер иде. Аңа шәл еще татарча, татар мамык шәлен нинә әйткәч, сез аның йөзен күрсәгез, шуңа күрә гомумән бу шуның турында җыелып әйттек бит инде. Менә кайбердер кешеләрнең йөрәгенә бик каты үтеп керердәй әйбер була. Әйе инде, без бит анда каз суеп күрсәтмәдек инде кешегә. Без анда каз суймадык, суелган, чистартылган, яткан казны алып барып чишмәдә жуып кына күрсәттек. Теге сез понятно, что бөтен әйбернең бар үзенең тәртибе, күрсәтү ул менә шундый форматта үтте. Но мин просто үз күзем белән күргәнне әйтәм, кешеләрнең күңеленә менә шуның шуны күрергә дип килгән кешеләрнең күңеленә бик матур ятты бу бәйрәм. Менә шулай җавапны кабул итсәгез, менә шулайрак кына әйтә алам. Кабул итсәм, ләкин өстәмә җавап бирәм. Менә бер миңа генә түгел, бик күпләргә мин кешеләрнең фикерләрен өйрәнеп йөрим. Бу шушы килеп туган татарны бетерү, сират күперенә кергән татарны игътибарын читкә җәлеп итү чараларымы бу? Конгресс күләмендә үткәрү. Бу бит хөкүмәт күләмендә үткәрү, дәүләт күләмендә чаралар үткәрү дигән сүз. Ә безнең бүгенге төп проблема татарның. Я ул исән кала телен саклап, я юк. Казны сакламаска, ашамаска мөмкин ул әле. Ярый, сорауны аңладык, Фәрит Искәрович, сез дә әйтәбез дигән идем. Заманында без Түгәрәк уен дигән Рәсәй күләм фольклор фестиваль проектын башлап җибәрдек. Башлап җибәргәндә төп максат менә бу чишмә башы милли оешмалар оешкан җир бу. Аны яңарту иде. Менә бер регионны гына күз алдына китерегез, Төмән. Бу түгәрәк уен регионнан регионга татарлар яшәгән күчеп йөри. Башта бу проектка 90% өлкән яшьтәге кешеләр катнаша иде. 10% кына балалар, урта яшьтәгеләр. Бүген Төмән өлкәсендә 14 фольклор коллектив бар. Алар балаларныкы һәм урта яшьтәгеләрнеке. Һәм бу коллективларны җыйганда, Рәсәй күләм җыйганда, бүгенге көндә 60-70% балалар һәм яшүсмерләргә әйләнде. Әби-бабайлар әз генә генә калды. Ягъни эстафета тапшырып өлгерелде. Бу чишмә башы. Әлбәттә, борынгыдан килгән татарның йоласы бар икән, тамыры бар икән, аны татарга бүген кире кайтарырга кирәк, көчле итеп энергетикасын кайтарырга кирәк, чөнки татар моны тели бүген дә. Татар монда җыела, катнаша. Татар җыелган җирдә бәрәкәт, хәтәр бар диләр. Мәктәп проблемасы килгәндә, мин үземнең милли хәрәкәткә адымымны мәктәпләр төзүдән башладым, татар гимназияләре. Һәм балаларымны шунда әйтеп бирдем. Һәм бик канәгать идем. Алар татар гимназияләрен бетерделәр, университетларны бетерделәр. Ә бүген мин шул ук гимназиягә әйтеп бирдем оныгымны, әмма ләкин анда татарлык без бизмәнгә салып үлчәрлек тә түгел. Бу нәрсә турында сөйли? Миңа бабай буларак яңа юллар эзләү турында сөйли. Элек мин образование системасында эшләгән кеше буларак һәм шуңа ышанып тапшырган кеше буларак һәм акылым белән аңлыйдыр идем, бер заман килеп җитә дә бер почерк белән бу мәктәпләрнең барысына җавап куялар. Әмма ләкин балаларны укытырга кирәк. Бүген яңа ысулларны эзләргә туры киләчәк. Яңа технологияләр эзләргә туры киләчәк. Кемнедер сүгеп, зорланып утырганга гына минем оныгымны берәү дә килеп укытмаячак. Менә монысына минем акылым камил. Икенчесе, мин, менә шәхсән үзем. Бүгенге көндә авылымның яшәешен, сакланышына нинди өлеш белән керәм? Менә мин, шәхсән. Беләмме мин авылымны? Аның тарихы һәм мәдәнияте белән һәм бүгенге яшәеш белән кызыксынаммы? Авылымны саклауга нинди өлеш кертәмме мин бүген? Менә мин үземә сорауны бирәм һәрвакытта да. Шуңа күрә, әйе, бу бик катлаулы әйберләр. Һәм болар берсен-берсе инкар итмиләр. Болар аңлаган кеше өчен берсен-берсе тулыландыралар гына. Безгә бөтенлекне табу өчен менә бу фрагментларның барысын да активлаштырырга кирәк. Кытай медицинасында бер үзенчәлек бар. Бөтен гәүдәне салып әвәләмиләр, ә иглотерапия диләр. Точкаларын табып, шул точкаларга гына игланы кертәләр медицина. Һәм шуның белән организм активлыгын күтәрәләр. Бүген без 20 акыллы татар, 20 ел Рәсәй образование системасын сүгеп утырсак та, алга китеш булмаячак. Фәкать бездән торачак. Менә нинди проектлар. Бүген Каз өмәсе проекты барлыкка килгән икән, моны бөтен татар дәррәү килеп күтәреп ала. Моны безгә беркем дә кушмый. Ата-бабалар йолаларыннан башка моны беркем дә кушмый. Иртәгә эшләмибез икән, шуның белән Аллаһ әкбәр. Шуңа күрә каршылыкны табырга була бу дөньяда. Аның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Һәм оештыралар. Ә инде менә булганын эләктереп алып, күреп, һәм бигрәк тә менә мин башында әйттем, бу йолада хатын-кыз 90%, 95% хатын-кыз. Хатын-кыз активлыгын бүген татар чын мәгънәсендә балалар тәрбияләүдән башлап, укытудан башлап, каз өмәсенә кадәр бик нык кулланырга тиеш. Милләт язмышы хатын-кыз кулында. Ир иткән дә хатын-кыз, җир иткән дә хатын-кыз дибез. Бүгенге көндә шушындый хәрәкәт барлыкка килә һәм хатын-кызларыбыз атлыгып тора икән, анда аның башка уку юнәлешләрендә, башка проектларында кертеп җибәрергә була. Ә менә пассив, битараф кеше белән бер нәрсә дә эшләп булмый. Менә ансыннан Ходай безне сакласын. Бер генә сүз әйтеп китәсем килә минем хәзер, Нәҗия апа, хәзер әйтеп китәм бер Вакытыбыз генә сүз. төгәлләнде. Менә бер әйбер генә әйтеп китәсем килә. Менә без бит инде хатын-кызлар оешмасы, бөтен дөнья татар хатын-кызлар оешмасы. 2700 дән артык оешмабыз бар бөтен дөнья буйлап. Менә Сөембикә ханым монда утыра. Безнең иң беренче эш башлаганда, монда 10 ел элек, кайсы өлкәне генә алсаң да, кызларыбыз җүнләп татарча сөйләшеп, доклад, ягъни чыгыш ясый белмидер. Менә Сөембикә ханым аңа шаһит. Бүгенге көндә кайсы гына өлкәнең Ак калфак җитәкчесенә чыгыш бирәсең икән, бернинди русча сүз кыстырмыйча, алар әле безгә караганда да остарак үзләренең фикерләре, сүзләре белән чыгыш ясыйлар һәм шулай итеп эшлиләр. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, без һәрвакыт күбебез, мин дә ул, сез дә ул, бөтенебез дә гаеп эзләргә, кемнеңдер эшеннән гаеп эзләргә яратабыз. Ләкин гаеп эзләгәнче башта әйтергә кирәк, мин нәрсә эшли алам үземнеке өчен. Менә мин һәрбер кешедән әйтерим, үзебезнең милләт өчен без нәрсә эшлибез һәрберебез дип. Шуңа күрә дә без менә, мисал өчен, без 150-200 хатын-кыз ел саен җидешәр йөрдә регионнарда булабыз икән, ни өчен булабыз? Ул регионда мәктәпләрдә булабыз без, балалар бакчаларында булабыз. Нинди регион булса да, кайда менә татарча укытыла башлаган, кайда кем ачырга тырышып карый, һәрберсенә үзебезчә ярдәм итәбез, программаларны төзеп җибәрәбез, тегесен эшлибез, монысын эшлибез. Ул бит юкка түгел. Ул хатын-кыз хәрәкәте булган икән, ул юкка йөрми ул хәрәкәт. Анда каз өмәсе дә килә, менә бу никахлашып кияүгә чыгу да керә, беренче бәбиеңне үзең табу да керә, нине ничек итеп күтәрү дә килә, юкка гына гореф-гадәтне белмәү аркасында гражданский браклар килеп керде. Ә ул нәрсә дигән сүз? Кем белән ничек яшәсәң дә, анда 5-6 кеше белән яшисеңме? Тагын кияүгә чыгу, тагын кияү. Бу безнеке түгел. Ни өчен шулай ул? Гореф-гадәтне белмәү өчен. Безгә җылап әниләр киләләр. Менә гореф-гадәтне үзебез дә белмибез шул дип. Менә без менә шул каз өмәсе дә, башкасы да безнең гореф-гадәтләр бик күп алып барыла. Алар барсы да үзебезнең яшәешне тормышка кайтару өчен, миллилегебезне тормышка кайтару өчен. Тагы кабат әйтәм, аның шуның белән теле дә кайта, яшәеше дә кайта, киеме дә кайта, барсы да кайта. Без бүген бу әйбер юк дибез. Үзебез әле без киенә дә белмибез. Ул бит әле син эшләмисең дип әйтү җайлы ул. Ә үзебез нәрсә эшлибез? Менә монысы турында да уйларга кирәк. Шуңа күрә һәрбер әйбер булырга тиеш. Булсын ул. Һәм менә шуны үстерү өчен тырышырга кирәк бөтенебезгә дә. Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләнде инде. Спикерларның бөтенесенә дә инде, менә зур фестиваль оештыргансыз, әйме? Үзегезнең гаиләләрдә менә шундый газ өмәләре туганнар белән, дуслар белән узамы? Кыска гына әйтегез, ярыймы? Безнең вакытыбыз. Менә мин бу әйбергә бер 20 ел элек абыем берсе Бухарадан күчеп кайткач, аңа каз бәбкәләр алып бирә башладым. Ул аны үстерә. Көз җиткәч, кайтабыз каз өмәсенә. Сәбәбе бик гади. Каз өмәсе каз ашау өчен түгел. Ә бөтен нәселебезне җыю, укмашу. Сәбәбе бар. Ир-атларны аерым җыябыз, балалар белән хатын-кызлар аерым. Бу әйбер эшли. Бу әйбер эшли. Ул нәселне, нәсбәтне туплап тотыр өчен. Әйе, өмә сүзе. Казы түгел, өмәсе. Менә без үзебезне, безнең нәсел өмәләп тотабыз. Һәр вакытта да. Аллага шөкер. Нәҗибә апа, бер генә җөмлә. Безнең вакытыбыз төгәлләнде. Әйеме? Әйе, әйттегез. Соң конгресс бит бу. Безнең, минем генә түгел, бөтен кешенең күз алдында бик зур оешма ул. Һәм бик зур эшләр эшмага аның полномочиясе русча әйтим инде. Аңа бирелгән хокук. Соң сезнең барыгыз да беләсез. Философиядә хәзер фәлсәфи сүзлекләрдән төшереп калдырган ике нәрсә бар. Беренчедән, просвещение это дело не про родителей, а просветителей. Просветительнең теләсә кайсы җәмгыятьтә, иң алга киткән җәмгыятьтә дә зыялы дигән халык максимум 3%, 3%. Ә безнеке шикелле инде бүгенге көнгә килеп терәлгәнендә 1% булса әле. Шуннан соң килеп без ата-аналардан гаризалар кабул итәргә тиешме? Әллә икенче әйбер бар, просвещение, образование это дело государственной важности. Язык это дело государственной важности. Әллә без шушы теләсә кайсы укытучы ата-ана булырга мөмкин, әмма ләкин теләсә кайсы ата-ана укытучы була алмый. Минем кызларым бар, оныкларым бар, һәм правнукларым бар, прасыны бар. Һәм мин шушыларны күрәм. Мин тиремнән чыксам да, дәүләт күләмендәге кануннар кабул ителмичә торып, мин аларны бер инде татар ясый алмаячакмын. Алар минекеләр сөйләшәләр, шытылдатып сөйләшәләр, сүз дә юк. Мин аларга татарча сөйлә дип тә әйтмәдем. Мин татарча яшәгәнгә күрә генә алар сөйлиләр, эшлиләр, хәтта миннән дә яхшырак беләләр. Әмма ләкин аларның инде оныклары шулай ук татарча белми, чөнки балалар бакчасыннан башлап фәкать рус телендә генә белем алалар һәм сүзлектән төшереп калдырылган нәрсә бар. Язык это необратимый процесс дип язып куйганнар урысчалатып. Алар бас беренчедән сүзлектән төшереп калдырган тагын икенче бар. Политика это концентрированное выражение экономики дигән әйбер бар иде. Аның төшереп калган минем бердән-бер менә укый торган сәясәт фәннәрен комментаторлар утыра монда, мин аптырап карап утырам хәтта, чөнки шулай кирәктер, кәнфитне әздәп кенә кабара кирәктер аны. Шушыларны искә алсак бит. Менә Яңавыл районында башлык әйтә, мин ди, сез әйткәннәрне эшләргә тотынсам, мине бүгеннән үк алып ташлыйлар урыннан ди. Әйе, Илдар Юзеевләрне дә кайтара алмадык. Ник кем алып ташлый? Ник нинди закон конституцияне бозасыз сез? Ни шул бүгенге көндә каршы торырга тиешле әйбер каз өмәләре сүзе дә юк кирәк. Әлбәттә, барысы да кирәк. Әмма ләкин сезнең эшме соң ул? Менә мин карап торам, кем готов ул? Ахметов. Марат Готович. Куйдылар депутат име, аның мөмкинлекләре Нәҗибә болай. Ул Нәҗибә апа, законнар бу чыгар, темага бит шул инде без бик күп законнарга сөйләшә алабыз. Сез үзегезнең соравыгызны әйтегез инде тема буенча. Не, Рәмис әфәнде, Без бит инде Нәҗибә ханымны сез без килгәнгә күрә шушы пресс-конференциягә гына чакырдыгызмы? Нәҗибә апа, син һәрбер пресс-конференциягә йөреп, без күптән түгел генә әле син ишетмичә калгансыңдыр. Менә син әйткән беренчедән мин шуны әйтер идем. Монда сез күтәргән милли мәгариф мәсьәләсен чишү юлы пресс-конференция түгел. Аның чишү юлы федераль үзәк тарафына бу мәсьәләне күтәрү һәм ул күтәрелде дә. 273 федераль закон нигезендәге үзенең маддәсе белән үзенең закон кануннары нигезендә, дөрес әйтәсең, закон мәсьәләсе, хокук мәсьәләсе. Без аның буенча пресс-конференция түгел, без аның буенча аерым түгәрәк өстәл инде оештырдык кирәкле. Шушы эш өчен җаваплы булган кешеләр белән. Бүгенге көндә Россия күләмендә 1081 татар мәктәбе, милли мәктәбе бар. Татар теле әдәбияты укытыла торган. Ләкин шул ук вакытта әйтер идем мин, безгә әле Татарстаннан да ул эшне бик дөрес җитди рәвештә башларга кирәк. Предметларны ана телендә укытмыйча милли мәктәп була алмый ул бүгенге көндә. Шуңа Нәҗибә апа, синең битараф булмаганыңны бик яхшы беләбез һәм синең ихлас кеше икәнлегеңне дә беләбез. Ләкин менә монда син күтәрелгән мәсьәләләр ул пресс-конференциядә зурдан кубып сөйләп аның шише булмый. Аның шише юлын бик яхшы үзегез дә әйттегез, беләсез дә. Ә мин сезгә шуны тәкъдим итер идем. Менә без бу каз өмәсе бу бүгенге чара турында әйттек. Күптән түгел генә без татарча диктант уздырдык. 4500 майданчык булдырып бөтен татар дөньясында миллионнан артык ниләрне. Идел йорт татар халык фестивале, иҗат фестивале. Андый фестивальләр безнең бәйгеләр бик күп, ләкин тагын бер кабатлыйм. Уздырмауга, сөйләмәүгә караганда безгә аны татар бренды булып үзебез бер-беребезне гә куәтләп, күтәреп, дөрес, ни өчен, менә беләсезме, ни өчен пресс-конференцияне оештырдык? Хәзер инде вакыты да тәмамланды. Менә бу Каз өмәсе фестивален фестиваль буларак кына аңламасыннар өчен. Аның максат бурычы күпкә башка өмә һәм сез әйткән эш, физик туклану мәсьәләсе һәм башка. Ул турыда берәр сүз монда сүз әйттеме? Беребез дә физик ниндидер туклану мәсьәләсен монда күтәрмәде. Төп мәсьәлә өмәләрне, җыеннарны, рухи ихтыяҗ, рухи халәт. Менә шул. Һәм ул, Нәҗибә апа, хәрәкәткә мин синең бик ихлас кеше икәнлегеңне беләм. Син әйтсәң, турыдан бәреп әйтәсең. Андый кешеләр кирәк. Гаеп эзләүче түгел. Ләкин сез шуны аңлагыз, ни өчен болар аерым пресс-конференция? Без Идел-йорт буенча да, татарча диктант буенча да, түгәрәк уен буенча да, башка чаралар турында да пресс-конференцияләр оештырабыз. Милли мәгариф мәсьәләсен безгә башка яссылыкта күтәрергә һәм үзебездән дә башларга. Менә монда утыручыларның, әйтеп бирегез миңа, кайсының баласы татар гимназиясенә йөри микән? Районнарда һәм безнең шәһәрләрдә. Менә ул сорау. Менә мин үземне әйтә алам, мин һәр көнне Кадер рәисен әйтә алам, Нәфәр Тәскәрич тә йөртә, Альберт әфәнде милли мәктәпкә йөртә үзләренең. Шуңа монда әле Нәҗибә апа безгә башка яссылыкта ул мәсьәләне күтәрергә тиешбез. Сезнең кадәр зур нидә торып, ул сорауны бирү ул. Һәм мин тәкъдим итәм һәрбер пресс-конференциядә чакырырга сезне һәм түгәрәк өстәлләргә. Әйдәгез, без бит инде матбугат конференциясен безнең тәгаенләнгән вакыты тәмамланды. Без бит әле сөйләшә алабыз, сез рәхәтләнеп сорауларыгызны бирә аласыз. Ярыймы? Чөнки безнең рәхмәт барыгызга да.